Кайнар сәламнәремне юллыйм мин сезгә Роза Хәйруллина тапшыруның авторы һәм алып баручысы, хөрмәтле минем туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруын тамашачыларына. Мин сезгә һәрвакыттагыча зур теләк белән янәдән бер тәмле репортажымны эшләргә керештем. Бүген без шәһәр мәдәният сараенда Казаннан килгән кунакларыбызда эшлибез. Әйе, үзләре килеп җиттеләр бүген. Кемнәр соң дип кызыксынып утырасызмы? Бүген безгә Казан бию ансамбле үзенең матур көчле тамашасы белән кунакка килде. Безнең баш калабыз Уфага, дусларым. Шуңа күрә бүген биюләр, матур искиткеч эчтәлекле номерлар, әлбәттә, шулай ук сезгә кызыклы булган әңгәмәләр барсы да сезне көтә. Матур, хәерле ял сәгатьләре сезгә. Казан бию ансамбле концертының дусларым, әлбәттә, сәхнә артында сезгә күрсәтеп китәсе килә. Монда инде бихисап костюмнар саны, алар нинди генә матур бизәкләр белән эшләнелмәгән. Мондагы реквизитларның саны чиксез. Шундый зур, матур, көчле ансамбльнең чыгышы бүген дусларым. Чынлап та инде сәхнә артындагы мөхиттә дә сизелеп тора. Шуңа күрә Казан бию ансамбле сезгә без уңышлар телибез. Һәм инде Уфага шулай традиция рәвешендә һәр елны килеп тамашаларыгыз белән безнең тамашачыларны куандырып яшәүегезне, иҗат итүегезне теләп калабыз. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда Казан бию ансамбленең һәм Казан шәһәр филармониясының сәнгать җитәкчесе, Татарстан Республикасының халык артисты үзе Чулпан Закирова. Чулпан Ринат кызы, хәерле кичләр сезгә. Исәнмесез? Уфада сезне күрүебезгә чиксез шатбыз һәм шундый һәр елны матур традициягә кереп бара инде Уфага киләсез берсеннән-берсе кеше тамашалар белән. Менә бу елгы тамашагыз башка еллардан нәрсәсе белән аерылып тора сезнең өчен җитәкче буларак? Минем өчен ул үзенчәлекле программа, безнең менә гади тамашачыга, халыкка тәкъдим итә торган түгел, чөнки аның эчтәлеге бөтенләй халыкчан түгел дип әйтер идем. Без аны бөтен дөнья культурасына багышладык. Менә иң ныкталап әйтсәм, синематографка, мюзиклларга һәм Голливуд дип атадык, чөнки безнең имеш сценарий буенча съемкалар барыла төрле павильоннарда һәм менә шул дәврдә кинога, Голливудка багышланган ничә ел дәврендә тарихы бар, шул тарихны ачыклап барабыз. Без ул тарихны биюгә салдык. Шул чырларда төрле бию стильләре барлыкка килгән, төрле дөньяда бик матур, зур исемнәр туган, әйтик, Элвис Пресли, Мерлин Монро булган. Безнең менә шул сюжетта героебыз, шул сюжетны барлап баручы Чаплиныбыз бар. Һәм без шундый кызыклы юмористик моментларны китереп чыгарабыз. Бөтенесе туплап, алар кино нигезенә салынган һәм менә шуңа күрә без аны Голливуд дип атаган идек. Хөрмәтле дуслар, әлбәттә инде биючеләр үзләренең чыгышларына кызу итеп, матур итеп әзерләделәр. Монда шул хәтле күңелле, кемнәдер сикерә, кемдер шәбәкәли номерларын кабатлый, кемнәдер тартылулар, сузылу күнегүләрен барсында башкаралар. Бүген әйтергә кирәк, Казан бию ансамбленнән 50-дән артык кеше килгән. Әйтәм бит инде сәхнәдә дә сәхнә артында шул хәтлек мәш килеп торган матур мөхит. Шуңа күрә дусларым, бездән аерылмагыз. Сер кенә тапшырып, һәрвакыттагыча сезгә иң матур эксклюзив кадрларны әзерләп, тәмләп кенә тапшырырга һәр даим эшләп тора. Ничек кайфлар гомумән менә концерт хәзер берничә мизгелдән башланырга тора. Сезнең күңелдә нинди хисләр тантана итә икән? Кайфлар бик яхшы, әзрәк кенә каушау да бар дигәндәй. Сез ничә ел хезмәт куясыз инде бу ансамбльдә, Разил? Мин инде бу ансамбльдә 10 ел хезмәт итәм. Миңа бик ошый. 10 ел дәврендәме? Ничә чыгышлар, ничә биюләр? Биюләр сан алай-булай язып бармыйсызмы? Ничә бию өйрәндегез шушы 10 ел дәврендә, шушы ансамбльдә эшләгән эш еллары вакытында? Сана бетерлек түгелдер дип уйлыйм, иксез-сиксез. Менә иң истә калган номер бармы? Иң яратканы?
иң яраткан номерлар инде ул әлбәттә сольный номерлар. Рәзил, мин дөрес аңлыймы, сезнең биюләрегез гади генә биюләр түгел, шулай бит? Алар театрализованный, шундый баетылган, матур эчтәлекле номерлар дип әйтсәк тә, бит һич ялгыш булмас. Юк, ялгышмыйсыз. Әлбәттә безнең бик күп төрле куелган спектакльләребез хәзер бар инде. Яңа гына куелган Юсуф Зулейха дигән спектакльләребез бар. Зәңгәр шәл спектакле. Аныңчы Казанское сокровище дигән, Шелковый путь, һәм инде тагын бүген сәхнәгә чыгасы программабыз Голливуд. Hörmətli dostlar, Qazan Biyu ansambli üzərindən matur Tatar giyinə, Tatar biyuləri bilə matur etdirib başa düşürdülər tamaşaların. Niyə qalsa, bugün intişinab da bu zalda dərtli, matur nomerlər, həm də əlbəttə kütülməgən sürprizli, şahu, tantanalı mizgillər bir көп olacaq şuna görə. Sizə indi min yenədən matur, yol səğətlərinizin dağı da yaxşıra həm sıhhatlı bulun dilir. Azat, менә үзеңне шундый тонуста тотыр өчен, әйме? Менә чыгышта да шундый теге энергиялы, кеше дәртле булыр өчен, аннан соң да бит әле ресурсларны саклап калыр өчен биюче нинди тормыш көтәргә тиеш ул? Үзеңне саклап, гел разминация итеп торырга кирәк. Гел үзеңне тонуста тотырга кирәк. Если вот братна ялтып кенә торасың икән просто, отпускадан чыккачтан соң уже всё. Тән тыңламый вообще. Димәк, сез ялда булсагыз да сезгә гел шушы тартылулар, сузуларны һәрвакыт хәрәкәтләрен эшләп торырга кирәк бит. Ашау, туклану, шулай ук дөрес барамы сезнең тормышта биючеләрнең? Юк, бөтен кеше кедәй түгел. Вообще, теге нәрсә туры килә, шуны ашыйбыз инде. Әмма дә ләкин буй, гәүдә күләме, авырлыгы гел шулай тора сезнең шушы күнегүләр аркасындадыр инде. Әйе, шул күнегүләр өчен. Без сезгә уңышлар телибез. Рәхмәт бик зур. Шулпар Ринат кызы, сез бит инде Казан бию ансамблінің саңа җитәкчесе, шулай ук Казан Татар филармониясының җитәкчесе. Менә сезнең кул астында бүгенге көндә ничә артист хезмәт куя? 120-гә якын, ялгышмасам. Менә аларны профессиональ дәрәҗәдә шулай үсештә тоту әйбәт, нинди шәп тамашалар эшләү. Монда бихисап эшнең иге чиге юк. Менә команда шушы 100-дән артык кеше тупланган командада менә коллектив җылылыгын саклап калу, шушы атмосфера ничек булдырасыз сез? Әле беләсезме, шул 120 артистка тагын 100 кеше административный персонал. Чөнки бит менә сез бит матур ягын гына күрәсез. Аның бит икенче ягы да бар. Менә шул спектакльне булдырыр өчен генә менә хәзерге моментта сәхнә артында 10 кеше эшләде. Утта, звукта, 2 утта истә, пушкаларда, артта администратор, костюмерлар, анда бит зур команда. Сез менә һәрвакыт Шулпан дисез. Ул бит Шулпан гына түгел. Ул һәрберсе үз урында булганда гына, зур команда булганда гына шундый әйберләр башкарып була. Ышанычлы кешеләрем булса, менә ярдәмгә килә торган кешеләрем булса, синең идеяң белән янып йитери торган фанатиклар булса, менә фанатик дигән сүзне мин киресенчә яратып әйтәм. Беләсезме, вот мин анарга җылы мөнәсәбәт, җылы мәгънә кертәсем килә. Чөнки менә сәнгатьне яратып, үз эшен яратып йөри торган, шул эш белән авырый торган кешеләр генә менә булдыра алалар. Biz bugün Kazan Filarmoniyasının konsertine geldik. Bigrak motor konsert bana. Artistleri şul tiklem, bütünüsü de bir bulup süpaytılar. Biz şul tiklem kuanışı oturarız. Rahmet, şunday motor konsert bilen bizge Respublikamızga Ufaga kelgenleri için bizning yakın kardeşlerimiz, tuğanlarımız, onda Başkırstan yigitleri de var. Özümüzün tuğanlarımız da bir ikilete köngülü özümüzdekiler bir geç. Rahmet. Kazan Biyu Ansamblin sənğa cidəkçisi, Balarstanның xalıq artisti Şulpan Zakirova. Siz үзегез дә яшьтән театрда да эшләгәнсез, әйме? Бию белән дә шөгыльләнгәнсез. Сез шушы үзегез иҗат дөньясында эшләп кайнап
арып туйгандан соң дип әйтсәм ялгыш булыр инде. Җитәкчелек эшенә күчкәнсез. Ә кире үзегез сәхнәгә кайтасыгыз килгән чаклар булмыймы? Шуны әйтеп китәсем килә, мин шуннан соң гына күчмәдем. Мин инде бу коллектив белән 25 еллап, 20дән артык инде иҗат идарә итәм. Минем һәрвакыт параллель рәвештә барды. Сәхнәдән туеп түгел, алай дип әйтергә дөрес түгел. Мин хәзер дә бит беләсезме, шундый ук кызык эш белән шөгыльләнәм. Ул бит инде барыбер яшь бара тора, организм ул бит яшәрми, ә безнең эш ул физик яктан бик күп чыгымнар таләп итә, көчләр таләп итә. Шуңа күрә, беләсезме, әгәр дә ошаган эшең бар икән, яраткан шөгылең бар икән, ул алай сизелми. Менә сәхнәдән турыдан-туры тамашачыларның алкышлавы сагындыртмыймы безгә булган? Белмим, минем эшем күп. Мин аның турында уйлап утырга вакыт. Димәк, ул сезгә кирәкми дә. Кай вакыт чыгып та керәм. Әле төрле вакытлар була, менә Озакны түгел, бер ярты ел элек спектакль чыгардык, тагын бер мюзикл, Юсуф Зөләйха дигән Кулгали әсәре буенча, бик кешегә танылыклы мәхәббәт легендасы. Анда бераз Зөләйханың матур вакытларын уйнарга туры килә. Менә бит тамашачылар, игътибар итегез, әгәр дә Башкортстан якларына бу тамаша белән гастрольгә чыксалар, Шулпан Ринат кызы һәм инде әлбәттә Казан филармониясе, Казан бию ансамбле, барысы бергә. Биюләр искиткеч профессиональ вокал, Казан бию ансамбленың инде профессиональ биюләре һәм күп матур видеолар, костюмнар, ул зур шундый тамаша. Дуслар, тамашачыларыбыз бүген инде безнең Казан бию ансамбле концерты дигәч тә анда әлбәттә бию генә түгел, анда шулай ук безнең талантлы, матур җырчыларыбыз да килгәннәр һәм үзләренең чыгышлары белән безнең тамашачыларның күңелләрен күрәләр. Әлеге мизгелдә сәхнәдән бик популяр җырчыбыз, бик моңлы кызыбыз безнең Алсу Валиуллина чыгышы белән шундый матур иттереп изи концертны. Афәрин сиңа, Алсу. Хөрмәтле тамашачылар, карагыз әле, үзе чибәр, үзе сулу, үзе талантлы Алсу Валиуллина яңа гына чыгышын тәмамлады. Алсу, хәерле кичләр. Хәерле кичләр барыгызга да, хөрмәтле дуслар. Дуслар, Аллага шөкер, бүген Татарстан белән Башкортстан арасында тагы да элемтәләр җылынды дип уйлыйсы килә, җылыначак тагы да дип әйме. Чөнки сез Казаннан килдегез, безнең Башкортстаныбызны шундый матур чыгышларыгыз белән, тамашагыз белән куандырган. Нинди хисләр кичердең әле? Уфа тамашачысын тоеп өлгердеңме аларның җылылыгын? Чыгу белән дә халыкның елмаючан күзләрен, йөзләрен күреп, күңелем җылынып китте. Безнең генә әйткәндә, һәм инде барысы да белә торган җырларны җырлый башлагачтан, миңа кушылып җырлый да башлаган инде мәйтәм. Аллага шөкер, булды бу. Тамашачы чынлап та син җырлаганда, сиңа кушылса, ул чынлап та аеруча бер шундый этәргеч бирәдер, куәтләү бирәдер. Алсу, бүген Казан бию ансамбле турында сөйләшеп китәсе килә. Сине ничек бәйли Алсу? Алсуны һәм Казан бию ансамбле нәрсә бәйли икән, дуслар? Беләсезме, мин инде алар белән бергә 10 елга якын эшлим дип әйтергә була инде. Бергә бик күп безнең проектларыбыз, алар белән бик күп гастрольләребез, инде бармаган йөрмәгән җирләребез калмады дип әйтсәк тә була инде. Менә без гел бергә алар белән. Алар бии икән, мин җырлыйм. Һәм сез дә бии башламадыгызмы соң әле? Мин беләм, андагы бии торганнар җырлый башлады, сез җырчылар бии башладыгыз, мәш киләсез дип ишетәбез. Чын дөресе шул, әйе, без хәзер инде биючеләр белән бер рәттән басып, алар белән бергә бии дә башладык. Нык чын күңелдән рәхәтләнеп карыйбыз, сокланабыз. Бәлки без Башкортстанда булсак та, без бит инде совместный Башкортстан биюләрендә, татар биюләрендә беләбез, телне дә беләбез Башкортстандан. Шуңа күрә бик куанабыз килгән өчен, килеп торыгыз, рәхәтләнеп көтеп карыйбыз. Очень шикарная, можно сказать, разнообразная программа. Я не знаю, как для старшего поколения, но для нас все равно очень интересная программа, да. Поэтому они молодцы. Дай Бог им дальнейшего процветания и творческих успехов.
Мен бүйісі олым филармонияла бейінім, өдіміздің государственный филармония. Бүгін қарап отырам, шоқатлым шатланып отырам, шоқатлым матур, шоқатлым яш, бик технический, актерский бүйісілер. Шуға шатланып отырдым. Рахмет едіге, Алла бізе хеді білен күршірге насип болдым. Қазан бию ансамблінде менің 11 сезон кетті ішлеуіме. Біз Башқұртстанға, Уфа қаласына бик шат етіп келебіз, қайнар мене тамашаға. Чөнки біздің мында дусларыбыз, Фәйзи Каскаров ансамблі, Мирас ансамблі, біз алар белән инде менә мин күпме эшлим. Менә ансамбльдә 11 сезон, 11 ел алар белән инде дус. Шуның өчен без монда бик шатланып киләбез. Бик матур концерт алып килгәннәр Казан каласыннан. Бик охшай, егеттәр, кызлар бик матурды бейдәр, дәртле, бик күңелле концерт. Очень красивые костюмы, выступления, программа подготовлена шикарная. Мы очень довольны и рады, что посетили этот концерт. Шул тиклем сагынып сезне килдек, күрергә, шул тиклем матур итеп концерт бара. Ашкынып килдек. Ул шундый матур костюмнар, шундый алып барышыгыз, шундый матур җырлар, шул тиклем йөрәккә кереп чыга. Гүзәл, сіз неше ел эшлисез бу ансамбльдә? 9 ел китте, Аллага шөкер. Тәҗрибә зур бар яклап та бит. Чөнки биюченең эше минем аңлавымча ул теге сәхнәдә бию генә түгел, ул шул хәтлек рухи дөньяның да бай булулыгын таләп итә, физик халәтнең дә. Ничек барсында Гүзәл шуның саклап, эшләү процесслары ничек сезгә бирелә гомумән? Бик авыр вопрос булды бу әле. Тырышабыз инде, өйгә кайтабыз да җыйлыйбыз дияргә була. Биюченең бар дөньясы авырта бит инде. Ансыз булмый, но сәхнәгә чыгып, без аны күрсәтергә тиеш түгел. Бу юлны сайлагансыз икән, тугры итеп тамашачыга хезмәт итәргә дигән максат белән яшисез. Шулай. Җитәкчеләрегезгә килгәндә, мин беләм, сезнең Казан бию ансамбленең сәнгать җитәкчесе ул бик көчле шәхес, Чулпан Ринат кызы, шулай бит? Әйе. Ничек сезгә аның белән эшләү? Монда татарча әйтә алмыйм шул. Безнең Чулпан Ринатовна, она очень целеустремленная. Целеустремленная, она видит свою цель, значит, она ее всегда добьется. Вот этим она мне и нравится. Сездә тормышта да миңа калса, анардан бик көчле яхшы сыйфатларга өйрәнәсездер. Әйме тормыш көтәргә дә, бию, сәнгать өлкәсендә генә дә түгел, чөнки мин шулай ук аны күзәтәм, ул бик көчле, тәвәккәл, кыю хатын кыз. Әлбәттә шулай. Тагын бер интервьюдан шундый кызык сүз ишетеп калдым. Менә яңадан безнең сәриеп кенә тапшыруын тамашачылар өчен дә нәкъ сездән ишеттерәсе килә. Менә биюченең чынлап та аның эш дәвре, эшләве бик кыска бит инде. Иң иртә пенсияга чыгучы безнең шундый безнең артистларыбыз дип әйтергә кирәк. Җырчылар да үзак җырлыйлар, менә биючеләр юк. Шул хәтлек арыйлар да, һәм арыган вакытта нашатырный спирт кына исемләргә керешеп китәләр дисез сез. Исем китеп тыңладым. Әле дә шушы процесслар барамы сәхнә артында? Сәхнә артында төрле бер кылгалый, бөтенсен тамашачыга чыгарып салырга кирәкми, чөнки ул матур рәсемне карарга килә, ул менә дәрт, энергия, эмоцияларга килә. Нәрсәгә без тамашачыны һәрбер эшнең кире ягы бар, әйме? Шуңа күрә алар инде сер булып калсын тамашачы. Һәм без матурлыкны гына күрсәтеп, тамашачының күңелен күреп, аларның нәрсә тоя белгәнен дә аңларга кирәк бит әле. Ел үзгәрә, тамашачыны шаккаттыру хәзер катаулана. Бик авыр тамашачы нәрсә генә эшләргә тырышмыйсың.
Ләкин күп эзләнә торгач, барыбер аның нәтиҗәсе була. Уйланырга кирәк, эзләргә, йөзәр әйбер чыгарырга кирәк. Шуның бер 4-се, 5-се генә дә килеп чыга икән, тамашачыга күңелләнә ята икән, монысы да бик зур казаныш. Hörmətli dostlar, sizin qarşınızda Tataristan Respublikasının xalq artisti Alina Sharipjanova. Alina, xeyirli kişler sizge. Xeyirli kişler sizge de. Min менә Роза Хайруллина сер типкенә тапшыруында инде хәзер 8-нче сезонымны эшләп килү дәврендә менә сезнең белән бер очрашып танышып сөйләшсәм ярар дигән хыял белән яши идем. Бүген ниһаять Казан бию ансамбле Уфага килеп матур тамашасын бүләк иткәндә Алина да шулай ук алар белән килеп чыгышын безнең тамашачыларга бүләк итер дип мин хәтта көтмәгәндә идем. Нәрсә бәйли? Нинди бәйләнеш сезнең шушы бию ансамбле белән? Беләсезме? Без хәзер ничек уйлыйбыз? Җыр белән бию арасында аерма юк. Чөнки без җырлап чыгабыз, алар биеп җырлыйлар, биючеләр. Шуңа күрә безгә бик кызык беренче чиратта. Шулпан Ринатовна безгә шундый тәкъдим белән чыкканда, мин баштан куркып киттем, мин әйтем, ничек чыгам, без бит шулай басып торып кына инде, әкрен дип селкитеп кенә инде җырлыйбыз. Менә ничек чыгырга була инде. Хәзер беренче репетициядән соң, икенче репетициядән соң без басып торып кына әкрен итеп биидә башладык. Шуңа күрә хәзер шундый канәгатьле, шундый бәхет үзебезне ләззәт алабыз менә сәхнәдән. Чыгып 100%ка эшләве менә шунда. Һәм сезне шушылай 100% булган потенциалыгызны, ресурсыгызны аша белгән Шулпан Ринат кызына шаккатам мин. Сезне туя белә, күрә белә улаймы? Сездә тыңлап кына аның киңәшләрен, миңа калса колак салып киңәшләрен эшләсәгез, сез чынлап та үзегезне шакката башлыйсыздыр, әйме? Без бит тере тавышлы безнең җырлый биюле тамаша 100%ка тере тавышлы. Без менә шундый радио системалар белән чыгып, биебез дә, җырлыйбыз да бер вакытта, бер мизгелдә дә. Шуңа күрә ул да бер тәҗрибә, бер карасаң да, һәм ул әлбәттә яңа адым, яңа ничектер юнәлеш ачыла ул. Аңа да зур рәхмәт әйтәсем килә моның өчен. Үзегезгә рәхмәт, Алина Шарипҗанова, килгәнегез өчен Уфабызга. Сез бик сирәк кунак, бик сирәк килә торган артист. Уфага шулай бит. Без юл ачтык. Без соңгы вакытта без солянкалар форматында минем монда булганым бар. Стерлитамакта, башка районнарда, Шишмә районнар күп иде. Әмма соңгы вакытта бигрәк чыгып булмады, чөнки ул әлбәттә акча мәсьәләсенә берәр ни бар. Мин мәсәлән теге үземнең җырлары белән бик киләсе килгән иде, күптән инде, чөнки монда яшәүче халыкны бик яратам. Кайнанам минем Яңавыл районыннан, шуңа күрә Яңавыл, сезгә сәлам. Бүгенге концерттан нинди хисләр кичереп утырасыз? Мондагы җырлар бик мөлаем, йөрәккә үтерлекләр, аларны барысына яратабыз. Без Башкортстанда, Татарстанда шулай яраталар дип уйлыйсы килә иде. Шуңа шатбыз, шушылай безнең Татарстандагы килгән артистларыбыз ешрак килсеннәр иде безнең Башкортстанга, Уфага. Без шатланып шулай ешрак килербез дип уйлыйм. Очень интересный концерт, замечательные выступления, прекрасные костюмы, самобытные танцы. В общем, нам очень понравилось. Менә сез шундый үзегезгә дә таләпчән кешедер дип уйлыйм мин, бик әйме. Шундый зур эшләрне, зур проектларны алып барган кеше, миңа калса үзенә беренче чиратта бик таләпчән. Әлбәттә, артистларга, сезнең кул астында эшләгән кешеләргә дә бик зур таләпчәнлек бардыр дип сизәм, уйлыйм.
Сез еш канагать буласыз гомумән үзегезнең эшләгән нәтиҗәләрдән? Әллә күбесенчә сезгә гел һәрвакыт нәрсәдер җитмиме? Канагать булырга ярамый. Беркайчан да мөмкин түгел, чөнки һәрвакыт стән эшлә. Аннары бит нәрсә була ул? Бетте, ятасың да эш бетте дигән сүз. Бөтен әйберне эшләдем, шуның белән Аллаһ хәбәр дип. Аның аннары дәвамы нидә? Канагать буласың икән бөтен әйбер белән. Ул мөмкин түгел, чөнки без тере кешеләр, без ялгышабыз да, без эзләнәбез дә һәм һәрвакыт менә совершенствосы итеп бару ул сәнгатьнең дә һәрбер эшнең нигезендә булырга тиеш. Таләпчән, әлбәттә таләпчән, кайвакыт бәлкем артыктыр да, кайвакыт кешене артистны интектереп тә бетерәмдер, ләкин шу таләпчәнлек ул эшнең алга дәвам итүнең бер зур көче. Һәм мин сезнең турда интервьюлар укыганда аеруча тагын бер мизгелгә тукталып китәсем килә. Сез бит әле үзегезнең артистларыгызга аларның буйсыны, гөл формада булсын, сәнгатькә мәхәббәте кеше булсын өчен генә түгел, аларның ичке дөньяларында һәрвакыт байып торсын өчен зур игътибарны бирәсез. Хәтта әйтергә кирәк, сер итеп кенә шул Паринат кызы җыелышларда алардан сез нинди китап укыдыгыз әле дип тә сораштыра икән. Бу әле һаман шулай шушында ритмда барамы сезнең таләпләр? Китапларда булды. Әгәр дә син шул өлкәдә шул ниндидер яңа әйбер чыгарасың икән, әз генә менә погружение дигән әйбер булырга тиеш. Яңа тема куябыз икән, әлбәттә без аны киңәшләшәбез, аралашабыз. Ниндидер әйберләр карарга тәкъдим итәм, әз генә кешене эшеннән, башыннан, менә атмосферасыннан үткәрелешен өчен. Китаплар турында булгалы иде. Дөнья бит инде интернетка күчте, күбесе интернеттан укыйлар. Ләкин укуларын бик теләп калам, чөнки уку байыта кешене. Ишеттегез дуслар, шул Паринат кызы да китап укырга өнди, шуңа күрә телефоннарын читкә алып куеп, китапны укырга, миңа калса, һәр тамашачыга да зыян булмас, ул бараны камилләштерә генә, шулай бит. Гомумән китап кына түгел, яңалык белер өчен ниндидер яңа образование да алу, ул да укуга керә. Сез һәрвакыт үзегез өстендә үсештә булыр өчен, камилләшер өчен менә бүгенге көндә шул Паринат кыз нәрсәләр эшли икән, китап укудан башка? Менә бу хәзер теге искусственный интеллект дигән GPT формаларын әз генә барлаштырырга тырышам, нәрсә шунарда бит инде хәзер киләчәк. Аны менә аңлар өчен, аңлап эшләр өчен ничектер әз генә нигезләрен белергә кирәк. Менә әле генә шул укуны табып, менә бу көннәрдә башлыйсы иде, гастрольне бетереп кайтып. Концерт вообще волшебный, вот такие необыкновенные номера, это такая хореография, постановка, такое мастерство, костюмы, вот просто каждый номер это просто что завораживающее какой-то. И мини-спектакль, и такая история в танце. Просто необыкновенный концерт, я вот давно их не видела, раньше часто ходила, они так обновили свой репертуар. Очень все так грамотно выстроено. И певцы, вообще весь концерт очень-очень хороший. Такое впечатление замечательное, вот прям энергетикой пропитались. Мы тут всей семьей пришли, смотрим, нас вот 15 человек. Шежире целая собралась, родословная. И мы с большим удовольствием вот проводим сегодня вечером. Спасибо большое артистам. Удачи им, хороших дорог. Удачных и, конечно, благодарных зрителей. Я думаю, что такое представление никого не оставит равнодушным вообще. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Татарстан Республикасының ат казанган артисты Марина Карпова әле яңа гына үзенең матур итеп чыгышын башкарды. Хәерле кичләр, Марина. Хәерле кич. Безгә бик кызыклы инде, Марина. Сәхнәдән дә әйтеп киттегез, үзегез Башкортстанныкы икәнсез. Үзегез сөйләп киттегез әле үзегез турында кыскача. Мин тудым, үстем Октябрьский шәһәрендә. Һәм инде 16 яшьтә мин Питерга укырга киттем. Аннан мине Мәскәүгә Пятницкий исемдәге хорның солисткасы булып эшкә алдылар. Һәм инде институтны шул Мәскәүдә мин бетердем. Аннары кияүгә чыктым, безнең бала туды. Һәм инде 10 ел элек без гаилә белән Казанга күчтек. Һәм инде минем тормыш Казан шәһәр филармониясе белән бәйләнде. Һәм миңа калса бик матур бәйләнеш башланды. Монда Казан бию ансамбле. Казан
шәһәр филармониясы әйбәт берлектә менә нинди матур тамашалар куеп йөри. Тагында ассызыклап әйтеп китә. Монда биюләр генә түгел, монда шушындый менә ат казанган талантлы җырчыларның чыгышлары белән бергә үрелеп барган бик матур эксклюзив тамаша бүген тантана итә, дусларым. Марина, менә сезгә шушы филармонияда Казан ансамбле белән бергә эшләү сезнең күңелегезгә нинди үсеш бирде? Ул хорда инде мин бит инде хор артисткасыйм. Хәзер инде монда солистка. Һәм инде мин үзем керәшен булсам да, мин бик начар татарча сөйләшәдерем. Ә монда килгәч инде хәзер татар җырларында яздырамын, керәшен халык җырларында яздырамын. Менә шулай бик әйбәт миңа үсеш. Хәерле кичләр, Руслан. Хәерле кичләр барчагызга да. Исәнмесез, менә матур татарча сөйләшә. Бүген аның номерлары берсе рус телендә булды, берсе Италия, Испания бергә катышкан телдә дип аңладым мин, әйме? Әйе, боллары җыры, ул испанча җыр, әмма хәзер без аны итальян телендә тәкъдим иттек. Тамаша бик ошады, бик җылы зал, бик кайнар алкышлар белән каршы алдылар. Безгә бик ошады. Менә нәкъ шушы Казан бию ансамбле белән бергә гастрольләрдә йөрү, алар белән бергә хезмәттәшлек итү менә сезнең иҗади дөньягызга, рухи дөньягызга нинди үсешләр, нинди үзгәрешләр алып килде? Беләсез, без ансамбль белән бергә берничә ел эшлибез. Без хәтта спектакльләрдә куябыз. Әле сезгә спектакльләр барып җитмәгән. Әле алда дип уйда тотабыз. Гастрольләр, беләсезме, җыр, бию, театр сәнгате ул бит бер сәхнәдә синтез буларак бер зур тамаша. Шуңа күрә тамашачыга менә шундый яңа синтезлы әйбер алып килгәндә, бүген безнең Танцы народов мира дигән зур программабыз. Анда без төрле милләттә булган мәдәният белән таныштырабыз тамашачыны. Шуңа күрә менә бик зур эш ул, бик нык зур эш. Безгә ошап торган эш җырчыларга. Әлбәттә, соңыннан әле Голливуд дигән бер мюзикл булачак. Ондан да без биебез дә, җырлыйбыз да, тамаша күрсәтәбез. Бик шәп, бик иштәлекле, бик матур, югары профессиональ дәрәҗәдә эшләнелгән номерлар, чыгышлар, гомумән тамаша. Бүген дуслар, шуңа күрә бездән аерылмагыз. Руслан Закиров булды. Сезнең белән, безнең белән дусларым. Сер дип кенә тапшыру үз эшен дәвам итә. Ну, хочется поблагодарить всех артистов за такое шикарное выступление, за такую эстетику, за такую самоотдачу. Мы ждем вас в Уфе снова. Спасибо вам за такой шикарный концерт. Две такие мощные мусульманские нации, татарская, башкирская, и это как бы объединяет и соединяет людей. Это очень радует. Вот в этом году опять казанский ансамбль порадовал нас своим творчеством, очень таким мощным, колоритным, и который объединяет многонациональные народы нашей страны. Менә шушы концертта минең внугым выступать итә. Мухаммедшин Артур Айратович. Килен дә шунда бергә бийләр. Бик ошай концертлары, бик матур. Бу концертны әле күргән юк әле шушы биюләрен. Нык матур бийләр, шул хәтле осып торалар, осып. Хөрмәтле дусларым, сезнең каршыгызда Казан шәһәр филармониясының концертлар администраторы Исхак әфәнде. Хәерле кичләр сезгә. Исәнмесез, хәерле кич, Башкортстан. Әйе, сезне инде менә беләсезме, дөресен әйткәндә, сәхнә артында күрү белән, бүген репортажны эшли башлау белән сезнең энергетикагыз, сезнең сөйләмегезне без инде күзәтеп шундый менә безгә рәхәт булды, җылы булды, сездән шундый сүзләр ишетүе, сезнең шундый ачык булып безнең белән аралашуыгыз. Гомумән эшкә килгәндә, әйме менә филармония белән, Казан шәһәр филармониясе белән Казан бию ансамбле берләшеп шундый көчле тамаша алып килгәнсез, әзерләп безгә. Үзегез ничек канәгатьме бүгенге шушы чыгышлар белән, бүгенге гомумән Уфадагы сезнең шундый сәяхәтегез белән? Без Башкортстан җирендә Уфа каласына беренче тапкыр түгел инде. Ел сайын экзамен тотабыз Уфа тамашачы алдында. Шулай бу программа безнең
22 yılında yana çıkan idi. Ufa tamaşaçısı bu programın üzeri sırap aldı. Alar sıra boyunca beni alıp geldik. Elek dulkınlandık. Bu tamaşaçı bu programın içi kabul etir deyip Allah'a şükür. Allah Teala'nın amin diyen çağına doğru gelip bugün bana tuğla zal bilen Ufa bizni karşıla. Zritel bir kabul, evet kabul etti programını. Demek sizin komandaga, ya bulmasa filarmoniyaga, ya bulmasa Qozon Biyo ansamblyna ishga kelirge tilegen artistga mine naq siz şutlap ketken sifatlarga iya bulurga kerek, şulaymy? Biz işin yonып işlerge tiyiş. Albatta, men har vaqt kishida fanatizm ko'rgan. Yaratdim. O'z ishi bilan yonib turga tiyiş. Sizniki bulurga tiyishlar alar. Menim yonda butun irshida o'ynamay qolsa. Chunki bu menim ish deb og'zgina ish tugil deb og'iz acha boshlasalar, jamoat не сработаемся gina deyim. Şunduk siz qırt kesip şunduk kishini ishdan qo'rg'a mumkinsizmi? Bo'ladimi shunday ishroqlar? Turmush bo'lgach turli xallar bo'ladir endi. Bular endi albatta shunday zo'r komanda bilan shunday ijodiy ishda ishlab bital ijodiy kishilar o'zlari bir ikkinchi dunyo kishilari. Lekin men kichkinadan teatrda o'sgach, anim san'atda obuyim umr bo'yi Kamol teatri direktori. Ular meni har vaqt kichkinadan mana bu san'atni o'nglay turgan ettirib o'stirdilar. Har vaqt aytaydilar mana san'at kishisi bilan san'atni o'nglay turgan kishi idora etsaydi, mana shu zo'r shodlik baxt, chunki ular ko'nglini shundan da tiyimlov kerak deb aytar edim. O'zim shu sahnadan o'zg'ash, shundan da bek albatta o'nglaymanlarning ko'ngillaridan bir san'at kishilari u bisincha bola ko'ngillilar. Ularni mana ranjitirga ortig'ini yoramay, lekin ortiq sipab jibarsang da jeyilib ketalar. Mana shu ikki orada balansировать etarga, lekin men qolsa ular bilan har vaqt do'stlarsha ham mana ishga shu aytam bit mana ish bilan mavg'ib ishlasang, ularni qiziqsindirib jibarsang, ular o'zlarida yurib boradi. Hurmatli tomoshabinlar, sizning qarshingizda Amir Ahmadishin bugungi konsertning olib boruvchisi. Shulay bek motor talantli tovushli yigitimiz, jirchi yigitimiz. Xayrli kishlar Amir. Esenmisiz, qadrli do'stlar. Nishik sizga Amir bugun mana Ufa shaharida, bosh qalavizda bizning shig'ish yasov filarmoniya bilan, Qozon Biyo ansambli bilan birga motor etib shunday tomosha olib kelgansiz. Ani olib da borasiz bitalasiz. O'zingizning hislaringiz bilan o'rtoqlashib ketsangiz edi. Bilasizmi, qizg'anishga qarshi bu mening Ufada 3-topqir g'ana men. Har vaqt ul konsertlar bilan, Allohga shukr, bu yilda biz Boshqirdistonga gastrollar bilan keldik. Ham mana vaqt bo'ldi Ufani qarab chiqarga, motor yerlarin shundan da yildan yil o'zgara, shahar kundan kun motoraya bora. Ham endi albatta bu bek javobli chiqish. Chunki biz kurslar bo'laraq endi Boshqirdiston artistlari bizga ish kela, biz mana qonaqqa kelamiz. Ham Boshqirdiston tomoshachi oldinda chiqish yasov o'zina ko'ra bek jilida, ikkinchidan bek javobli. Ham mana shunday hislar endi albatta mana Qozon Biyo ansamblining konsertlarini olib borishi bu yil men ulda bek qiziq opit deb aytirga bo'la. Chunki ishqina men o'zimning kollegalarimning, jirchilarning konsertlarini olib boraman. Bu yil mana biyuchilar bilan chiqdik. Yo'q, bek qizi. Mana biyu san'atida qatnashuvchi xizmatdoshlarimni qarayim, suqlanam, ko'ngil ochamalar bilan birga. Endi mana shunday gastrollarga chiqu, u o'zina ko'ra shulay bek artist uchun kerakli tajriba deb o'ylayman. Boshqirdiston, rahmat. Ансамбль танцы компании Народная артистка Республики Беларусь. Чулпан Сакирова!
Хөрмәтле дуслар, бүген Сәритов кенә тапшыруы Казан бию ансамбле белән бергәлектә Казан шәһәр филармониясе солистлары белән оештырылган искиткеч югары дәрәҗәдә матур бәйрәм күрсәтте сезгә. Бу тамашаны репортажны эшләве миңа, тапшыруның авторы һәм алып баручы Роза Хәйруллинага да шул хәтлек матур, рәхәт мизгелләр бүләк итте. Иманым камил сезгә дә минем бу тапшыруым, бу репортажым күңелләрегезгә тагы да бер якты, нурлы хатирәләр булып калгандыр дип. Төгәл бер генә атнага саулашам сезнең белән Роза Хәйруллина, хөрмәтле минем тамашачыларым. Исән сау булыгыз, сәламәт булыгыз һәм инде әлбәттә тамашаларга, концертларга һәр даим йөреп торыгыз. Чөнки алар безгә әйтеп бетергесез матур рухи азык бүләк итәләр.